Şunlar sizge indi zor selametlik, zor sizge tağın, eli tağın, matur şurday bizge binalar eli düzürsüz, min buleyim. Yine bizden yaşlar bölümünden, Zakamski zonadan, bundan müfikatçısı bu, Davut, sizge biz yazınladık, Moskov'dan opkindik, bütün rukovodstvodan dobro olup, sizge gravat opkindik Moskov'dan. Ruslan Federasyonu öğrenmeden olunca bugün Nandaya Gültepe Moskva'ya bir sıkınca Astrahan'dan Asım Kazan'da ya hiç ülkede bir kişiden bir gelmiş çok büyük kitap tutup, bol tutup Bülentlerden geliyor şu an Peygamberimizin bize rahmet Allah'ın bizim tuğlarında hazırlıklı yaşayıp burada devam etsin. Arxitektura һәм шәһәр төзелеше өлкәсендә ватан һәм татар милли мәдәниятен үстерүгә зур өлеш кертү өчен Ханов Фирдәвес Гайнетҗан улына Түбәнкама шәһәренең мактаулы гражданины, СССР, Россия һәм Татарстан архитекторлар берлеге әгъзасы, Россия субъектлары баш архитекторлар советы әгъзасы, Россиянең һәм Татарстанның атказанган архитекторы, бик күп халыкара һәм дәүләт бүләкләренә ирешкән, республикабызның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Фирдәвес Гайнетҗан улы Хановның профессиональ эшчәнлегенә 45 ел тулу. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе тапшыру уңаеннан оештырылган кичә күргәннәрне ачып җибәрергә рөхсәт итегез. Туганlar, dostlar, җитәкчеләр, менә бүген инде чыннан да минем өчен бик данлыклы көннәрнең берсе. Ничә мәртәбә шулай микрофон каршысында басып торсам да, шундый чараларда катнашсам да, булындыра. Беренче мәртәбә кебек. Ләкин шулай да үземне кулга алып, сезнең каршында басып торам. Архитектура өлкәсендә эшләүче архитекторларыбыз күп булса да, ләкин милли мәдәният ягына һәм милли татар ягына эшләүче архитекторларыбыз аз булганга күрә, миңа инде җиңелрәк булды үземнең эшләремне күрсәтергә. Анда объектлар Татарстан күләмендә бик күп түгел. Китапта минем 60-тан артык объектлар бик күп матур эшләр белән эшләнеп чыккан. Анда беренче мәртәбә Татарстанда парклар арасында Тукай паркы, Тукай исемендәге парк гына түгел, аның бөтен эчтәгеле Тукай әкиятләренә багышланган андый парк чыннан да юк. Исемнәре булса да, ул парк ул кешенең исеме белән бернинди бәйләнештә булмый. Ул менә башыннан ахырына тикле аның иҗадына багышланган парк булып чыкты. Соңыннан инде байтак шәһәрләрдә дә Сабантуй комплекслары булса да, бездәге Сабантуй комплексы, минем проект эшләгән комплекста анда бер утырган җирдән бөтен нәрсәне күрергә була. Ипподром, сату үзәкләрен, артистлар уйнаган җирләрне, мәйданнары, бөтенсе рәхәтләнеп карап утырасың. Таулы җирдә эшләгән әйбер булгач, карауда бик уңайлы. Шунысы кызыкча, һәрбер корылманың үсте ягы ай белән бетә. Безнеке икәнлеге күренеп тора. Шуңа бик зур рәхмәт үземнең халкыма, татар халкына, мин шул халыкның вәкиле булганга күрә рәхәтләнеп, горурланып йөримен. Мөселман диндәге булганга күрә диндә тартылыр, аксакаллар, бабайлар, мәчеттә, башка җирдә рәхәтләнеп гизеп яшәргә була.